как раз сейчас подъехал. Бәйрәм чыгарылышының иң истә кала торган туры элемтәләрнең берсе Новости Татарстаны тапшыру хәбәрчесе Юлдаш мәдәният йорты ачылышында. Анда бәйрәмгә президентны көтәләр. Мы встаем на позицию, начинается прямое включение в 10:03. Тут мне оператор вот так машет и говорит так шепотом, я читаю по губам, приехали. Я, значит, поворачиваюсь и вижу, действительно приехали. Давайте посмотрим, как их встречают здесь, в Юдино. Туры элемтә вакытында барганны күрә-күрешкә сөйләп тору һәм барган вакыйгага аңлатма бирү һәр корреспондентның эше дә, осталыгы да. Бер юлы 2 сюжет, 4 туры эфир, кирәксә Казан гаилә үзәгеннән 6 туры элемтә. Пирамида күңел ачу үзәгеннән күчмә телестудиядән без беренче тапкыр эфирга чыктык. 1000 данә бит текст чыгарган принтер төзүен төзде, ә менә хезмәттәшләр сыналды. Беренче эфирдан соң операторларның берсен ашыгыч ярдәм машинасы алып китте. Ә икенче туры эфир алдыннан ук алып баручы Даяна Сәитова егылып тезен җәрәхәтләде. Әмма тамашачы моны сизмәде. И вот я на сцене с кровящимися коленями. Режиссер дает команду. Поехали в кадре. И времени отвлекаться уже не было. ТНВ телестудиясендәге чыгарылышлар белән бергә санаганда 10 туры эфир. Бу гадәттәгедән 5 тапкырга күбрәк, димәк 5 тапкырга артык җаваплылык һәм оештыру. Бу көндәге эфирда һәр сюжетның үз тарихы бар. Менә бу стендап өчен нибары бер мөмкинлек бирелә. Чабыш алдыннан бер хуҗада атка чит кешене утыртмый. Атлар ул башка төрле әзерләнгәндә, башка җирдә, менә ат чабышы старт алдыннан икенче төрле. Алар дулкынлана, кеше кебек кавышы, менә аларның сизелә, якын килергә ярамый. Рус яңалыклары корреспонденты Понига утыра, тамашачыга бу стендап аеруча ошый. Аны социаль челтәрләрдә пәйда булган менә мондый видеолар дәлилли. Наблюдая за такими большими стартами, тоже невольно хочется оседлать какого-нибудь арабского скакуна или, например, вот такого коня. Ул вакытта джинсыдан булган булсам, әлбәттә зурсына менәрем. Ну, мондый ситуациядә инде кичкенәсенә понига менәргә туры килде. Тамашачыларыбыз 30 август көнне ТНВ каналында чыккан һәрбер тапшыруны карап, хәтта өзекләрен дә җыеп барган. Нет, похоже, это не мое. Лучше смотрите, слушайте. Менә тагын бер кызыклы мизгел, алып баручыбыз концерттан үзек тыңларга тәкъдим итте, әмма нәкъ шул секундта җыр тәмамланды. Вот это и есть те самые нюансы прямого эфира и прямых включений, где невозможно все предусмотреть. Иң катлаулысы бер юлы ТНВ студиясе Пирамида һәм Казанның дистәләгән вакыйгалар ноктасы белән элемтәне тоту. СБда басып торасың, син бер колагыңда бер телефон, икенчесендә икенче корреспондент, монда Илдар, монда Алия, анда Гөлназ белән тагын Айзат, мәсәлән, әйме? Берсенә син 2 минуттан син эфирын дисең, икенчесенә син ярты минуттан син подводкаң башлана. Әлбәттә, монда иң мөһиме сигналың да вакытында баруы, тавышың да өзелеп китмәве. Әмма менә 30 август көнне барысы да бик җайлы барды. Көннең иң кызган чагы Казан гаилә үзәгендәге концерт булгандыр мөгаен. Сиңа режиссер әйткәнчә, хәзер сөйлисең син дип. Шунда тиз генә борылып карыйсың инде, кем сәхнәдә икәнен шулай итеп беләсең. Кем дә шулай безнең хезмәттәшләр кебек булырга тели. Үзебезгә эшкә чакырып калабыз. Сезнең дә вакыйгалар үзәгендә булып, әлеге зур команданың бер агзасы буласыгыз килә икән, резюме көтәбез. Яңалыклар хезмәтендәге барлык кызыклы мизгелләрне бер сюжетка сыйдырып булмый әлбәттә. Әмма бәйрәм кайтавазы редакциядә атна буе сизелде.